Все, башладык. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, хәерле көн, хәерле кич. Сәлам сезгә Татар штабыннан. Монда Татар штабының каймагы җыелган. Сәлам. Шәй эчүчеләргә дә, шәй эчмәүчеләргә дә. Мин сезгә төрле сораулар бирәчәкмен. Әйме сез шуларга җавап бирергә тиеш булачаксыз. Һәм бүләктә булачак. Башта кем, кайдан шуны әйтеп китегез әле. Казаннан. Гөлнара, Казаннан, әйме? Гөлнара, Казаннан. Минем исмim Илдар. Мин Мәскәүдә тудым да үстем. Мин Мәскәү татар егете. Әйе. Профиль Мәскәүдә. Эдуард Дәүләкән, Башкортстан. Рәзилә, Алабуга шәһәре, Татарстан. Беләсезме, миңа искә төшә слабое звено. А вы һәр менә шулай. Хәтерлисезме, Мария Киселева алып бара иде. Исемнәрне әйтәләр я шәһәр. Владислав, 30 лет, город Чистополь, менеджер. Андрей, 23 года, Муром, телеведущий. Беренче сорау, әйме, сезнеңчә иң текә татар кешесе кем ул? Менә исәннәрдән, үлгәннәрдән түгел. Безнең рәис Рөстәм Миңнеханов. Рөстәм Миңнеханов, кабатланырга ярамый, яме җәмәгать. Рөстәм Миңнеханов иң текә татар кешесе, самый крутой кем? Каптуа Тукай һәм Юк. Исәннәр. Гөлнара Яруллина. Миңнехановтан соң бара безнең менә рейтинг булачак Татар штабында. Беренче урында Миңнеханов, икенче урында Гөлнара Яруллина. Гафу итегез. Минем өчен Салават Фәтхетдинов. Гафу итмәсәк. Менә Айдар Галим. Илһам Шакиров. Йо, исәннәрдән дидем. Ну, шу анда Салават Фәтхетдинов димен инде. Аңлашылды. Син, Эдуард Минтимер Шарипович. Шәймиев. Миңа калса, бәлки Фирдус Тимаевтыр. Ага, иң текә. Әни өчен ул. Чөнки аның җырлары һәрвакыт бик шундый зажигательный, ялкынлы, энергичный. Гөлнара Яруллина, әгәр дә сайларга кушсалар, Салават Фәтхетдинов белән Фирдус Тямаев арасында иң текә татар кешесе кем? Икесе арасында. Фирдус Тимаев. Фирдус Тямаев. Салаватны төшереп калдырасың, әйме? Әйе. Ярый, бу Салават Фәтхетдинов бу безнең тапшыруны карар дигән өмид бар, дуслар. Да. Иң тәмле татар ризыгы Рәсилә синнән башлык әле. Өч пешмәгән. Әйе, кабатланырга ярамый, дуслар. Бәт ием иң яраткан. Үзең пешерә беләсеңме соң? Юк, әлдә юк. Нишләп? Кем пешергәнен ашыйсың? Әниемнең. Пешердек. Кайчан пешердек? Икегез бергә пешердегезме? Мин каймак пешерә яратам. Менә хәтерләми. Гүбелия минем өчен иде. Ярый, матч. Токмач. Үзең кисә беләсеңме токмачны? Шундый сораулар, да? Әйе. Килсә беләсең инде. Кирәк булса өйрәнә алам. Димәк белми әле. Ба, һәм ашпашмак. Яш пешмак әйттеләр, кабатланырга шулпаймы? Шупа, шупа. Ярый. Бик ярдәм сана. Бәлеш. Бәлеш. Пешерә беләсең инде үзең бәлешне? Мастер-класста ясадым. Нинди ит кушып гаятә пешерәсең бәлешне? Гадәттән тавык ите. Тавык? Әйе. Бәлеш, тавык итеннән? Сез җәмәгә ничек карыйсыз бәлешкә тавык итеннән? Минем ашарга була. Нишләп тавык ите? А еще потому что минемчә бу диетик. Ит. Аңлашылды. Шуңа күрә сылу гәүдәле дә инде. Сез иң еш куллана торган татар сүзе. Түгел сүздә булырга мөмкин. Без первый канал түгел, шуңа күрә моны үткәреп җибәрә алабыз. Зато бөтен әбиләр синнән асын сөйләшәк. Кем әзер иң еш куллана торган? Әйдә Эдуард синнән. Рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп. Минем иң яраткан сүз әлбәттә. Димәк син юк дип җавап бирә белмисең, әйме? Һәр вакыт әлбәттә. Инде дигән сүз, хәтта мин турактатам һәм минем бөтен дусларым, бергә торган дусларым, алар да шул сүзне еш кулланалар, чөнки татар булмасалар да миннән шул сүзне ишетеп, аларга да бу сүз аларга аңлашылып башлады. Менә минем урыс телле дусларым игътибар итте, менә без татарча инде дип әйтәбез, ә русча мин гел уш дип куям. Ну да, уш. Ул бит урыслар бик кулланмый ул сүзне уш. Ә менә ул калькре булып кирип калган. Сарман районында аны уш бик еш кулланалар. Мин үзем дә әнием Сарман районыннан һәм бу уш междометиясын һәр вакыт тоже кертәм. Җөмләләремә. Так, аңлашылды, Рафил, Илдар. Ярый, сәлам. Сәлам. Мин сәлам дип ишеттем башта. Татар сүзе еш кына кулланыйм. Шиксез, булдырабыз. Без татарлар без булдырабыз, башкача булмас. Сезнең иң яраткан татар әкиятегез. Бик шикелле сорау. Нинди? Шурали? Шурали. Шиштәлеген беләсеңме соң? Шиштәлеге. Шиштәлеге, содержаниесе. Хәтерләмим. Ләкин ул синең яраткан әкият. Оныттым бераз. Иштәлеген белмисең, ләкин син аны яратасың.
Нинди гомон татар әкиятләрен беләсез? Su anası. Ну, мишвай белә. Сен иштәлең беләсеңме? Әлбәттә. Ничек бетә финалын 2 сүз белән? Бик уңайсыз бетә. Bir şey. Ярар инде тарахан тапкан самое главное. Ну, ярар. Сак-сак, әйе. Әйе, ул шундый бәйет бар. Мин аны рәсемендә хәтерлим әле. Тагын кем? Миңа калса, Тохир белән Зөһрә бик матур бу риваяттер инде, әкият түгелдер. Ул күктәге ай һәм йолдыз турындагы бик матур шундый татар халык риваяты. Аңлашылды. Эдуард, син генә калдың. Кызганычка каршы мин татар әкиятләрен яхшы итеп белмим. Хәтта просто белмим. Ярый, сиңа минус бал. Туган Батыр. Туган Батыр. Ну, бу бик распиаренный, шуңа Әйе. эштәлеген белмисеңдер инде. Радик Абдрахманов, сәлам аңа. Эштәлеген беләсеңме Туган Батырның? Эштәлеген пока карамадым бит әле. Карамадың, әйме? Ярар, карарсың әле, Алла бирсә. Ни өчен сез татар штабына килдегез һәм ничәнче елда иде бу? Нинди максат белән килдең монда? Ир эзләргәме? Тәмле итеп ашарга килергәме? Ой, бу историясын сөйләй башласам, мин монда беренче тапкыр Рөстәм абыйның туган көненә килдем. Без аның белән Кремль үзәк концерт залында таныштык. Анда Татар җир дигән концерт булды. Һәм мине дус егете Рөстәм абый белән чакырды. Һәм беренче танышуыбыз ул Заман дигән татар ресторанында булды. Анда аның туган көне иде. Һәм шунда biz шул татар җыелышка дип чакырдылар һәм ул Рөстәм абыйның туган көне булып чыкты. Бу ничәнче ел иде? Ой, 14-нче, 15-нче ел. Менә димәк синең бу ел юбилейында, әйме? 10 ел була. Алга таба? Мин штаб татарға бара торган идем. Мин да бүген штаб татарында. Мин монда аралашып, танышып, яна танышлар ясыйм. Минем белән бик кызыклы. Мин төрле тарафы insanıyım, tarihçi, keşkene biraz bloggerçi, YouTube'da benim bilen türlü videolar var. Min müzeyde eşliyim. Qayсы музейда? Коломенская. Ого. Коломенская. Аңлашылды. Мина килегез, рахим итегез, Ярый. мин кетеп калам. Килербез, татарча үткәрсәң экскурсия. Килербез, рәхәтләнеп. Әйе? Мин монда 1 ел йөрим. 2024 елдан башладым йөрергә монда. Яңа танышулар өчен, җырлар өчен, татар халык түгел, салават. Бөтен җырларын, татар җырларын яратам. Шуңа күрә шунда йөрим, шунда җырлыйм. Мин штаб белән әллә 21-22 елданмы без монда рәхәтләнеп җырлыйбыз. Мин бит җырчы, мин җырларга яратам. Һичшиксез монда матур тауфиклы кешеләр җыела. Шуңа күрә без рәхәтләнеп аралашабыз, җырлашабыз, биебез дә, һәм итеп тәмле итеп ашыйбыз. Дуслар, внеплановый сорау. Тәүфиклы дигән сүз яңгырады Эдуардтан. Кем тәрҗемә итеп бирә тәүфиклы дигән сүзне? Кайсыгыз тәүфиклы? Кем тауфиклы? Әйе. Кем тәүфиклы шул җавапны белергә тиеш. Җәмәгать. Моны уже Бәлки. тәүфиклы. Тәртипле, порядочный шул инде. Тәүфиклы. Беләсезме? Дөресен әйткәндә мин үзем дә түгел. Белмим. Әйе. Чөнки күрәсең мин дә тәүфиклы түгелдер. Менә шуңа күрә менә җәмәгать комментарида языгыз әле. Бу кешеләрнең берсе дә белми тәүфиклы дигән сүзне. Эдуард ник әйтте? Беләсезме, дуслар? Сез беләсезме тәүфикны? Әйе. Күңелебездә беләбез. Әйе, күңел белән. Әйе. Әйтеп бетердең, әйеме, Эдуард? Рәзилә? Мин штабка 2024 елда килдем, узган елны. Мәктәпкә димде, Мәскәүгә вакытта кергәч, минем дустым менә Мәскәүдә шундый штаб бар икән сөйләде. Һәм мине чатка кертте. Һәм шул көннән бирле мин штабта, монда бик күңелле, монда яңа танышулар, яңа дуслар, бик төрле темаларга сөйләшүләр, шуңа монда бик миңа. Аңлашылды. Аллага шөкер, йөреп чыктык тәүфиклы дигән сүздән башка. Дуслар, сорау. Бу чәк ничә сум тора? Кем иң якын җавап бирәчәк? Ягъни бәлки кем может төп-төгәл әйтер ничә сум, шуңа эләгәчәк бу. Тукта. Әйдә чират буенча. 200. 200. 200 рубль. 200. грамм. Тукта, сезгә бүлешәсе була бит инде 200 дигәч. 300. 300. 400
400 дип уйлыйсың? 400. Эдуард, 282. 282, 356. 356. Так, кем? Хәзер туктагынсы. Җәмәгать, менә сезгә тагын бер чәк. Менә моны да эләгәчәк. Кем дөрес итеп җавап бир? Әни өчен. Зеленая линия. Bu типа ПП. ПП. Типа, Әйдәгез, шулай ук бәясен әйтик, сезнең ставкалар Әлеге ничә сум тора? кичный бал белән карале моны. Карале. Монда даже калорий даже арзанрак. Чуть-чуть. Әзрәк. Зря, конечно. Әйдә, бу юлы хәзер Разилиядән башлык. Бу чәк ничә сум тора? 333. 333. 400. 400. 459. Әйе. 250 рубль. 250 сум. Гөлнара, синең вариант? Минем уйлауымча 270. 270 әйме? Шамасы. Соңгы сораулар. Бу чәк-чәкнең кайсысы кыйммәтрәк, кайсысы арзанрак дип уйлыйсыз? Бу чәк арзанрак. Монсы әйме арзанрак? Кичкенә пачка. Кичкенә пачка. Чөнки Арзанрак. 200 грамм. 200 грамм, монсы 300 грамм. Әйе. Зеленая линия. Димәк, сез уйлыйсыз, бу кыйбатрак дип әйме? Бәлки алар 1 сум тора, белмим. Бер тирә, 1 суммы әйме? Әйе. Ойда булырга мөмкин. Юкмы? Аерыла. Аерыла. Син кайсысы арзанрак, кайсысы Калса, аңа кыйбатрак. Монсы кыйбатрак әйме? Упаковкасында хәтта картон коробкада пакетканы. Аңлашылды. Без ничек сорыйбыз? Җавап бирәбез. Граммгамы? Я, гомәл, бәясе монда бит. Булды. Дуслар, хәзер мин сезгә игълан итәм. 3нче сорауга мин бит әйтмәдем, бүләк эләгәчәк дип. Беренче, икенче, ике сорауга гына. Менә Рафил бик дөрес җавап бирде. Икесе дә бер үк бәя. Хәзер иң кызыгы кемгә эләгәчәк? Моны син әйттең 200 сум дип, әйме? Бу тора җәмәгать. 179 сум. Шуңа күрә Гөлнара, бу сиңа. Әйдәгез алкышлыйк. Әйе. Менә без иң якын вариант әйтүче булды Илдар. Син 250 сум дидең бит. Син 270 сум дидең моны. Бу тора шулай 179 сум. Фотолары бар. Ышанмасагыз, мин сезгә күрсәтермен. Илдар, бу сиңа. Котлыйбыз. Әйдәгез алкышлыйк. Дуслар, без менә сезнең белән 13 минут эфирда ничегрәк бу уяннан сезнең тәэсирләрегез берәр кайчан кабатларбызмы? Ләкин татар әкиятләрен укып килмичә мин сезне уйнатмаячакмын. Әйдәгез, сезнең нинди теләкләр бар безнең тамашачыларга? Нәрсә телисез? Татар кешеләренә. Сәламәтлек, әлбәттә, һәр вакытта да Ленар Закировның каналын карагыз. Моның өчен сиңа 1 балл. Уже киләсе уенга 1 баллың бар. Тарих вакыйгалар турында О, килесенче выпуск. ярар, тарих турында монда беркем дә калын булмас. Синнән бул башка ахрысы. Бәлки саулык. Саулык? Әйе, саулык турында. Ярый. Татар телендә сөйләшергә уялмагыз Әйе, һәм дөрес. Мәскәүчә подкастын карагыз. О, рәхмәт. Рәхмәт. Ала бирсә, менә сине чакырачакмын. Яме Эдуард берәр чыгарылышка. Бәхетле булыгыз әлбәттә. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, бик зур рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Лайкларыгызны яшәлләмәгез, комментарийлар языгыз, элемтәдә